Исәнмесез, эфирда жұмға күн яңалыклары, студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында. Социаль шелтерлерде 34-нче мәктәптә туклану начар дип зарланалар. Бу чыннан да шулаймы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. Татар халкының үсеш стратегиясы нинди булырга тиеш фикер алышулар дәвам итә. Бүген Чаллыда Татар конгрессының күчмә утырышы үтте. Урыннан Ләйсән Ханова. Хожга әзерлек инде башланды, юламаларның иң арзаны 159,900 сум. Социаль шелтерде 34-нче мәктәптә туклану сыйфатына зарланалар. Хатын кыздырыславынча, аның баласына җиләк җимешләрне бирмиләр. Гомумән, бу мәгариф учреждениесендә туклану сыйфаты да мактанырлык түгел. Бу чынлап та шулаймы? Гүзәл Габдуллина ачыклады. 34-нче мәктәптә бу яңалыкны фейк дип атадылар. Шәһәрнең барлык белем бирү учреждениеларында диярлек төшке аш белән мәктәп туклануы оешмасы тәэмин итә. Шуңа күрә менюны да әлеге предприятие белгечләре төзи. Меню барлык мәктәпләрдә дә бер төрле. Мәктәп директоры камерага төшүдән баш тартты. Әмма аралашу вакытында бүген учреждениегә мәктәп туклануы оешмасы белгечләре килде дип аңлатты. Алар бернинди кагыйдә бозу очраклары да тапмаган. Тикшерү барышында мәктәп туклану оешмасы белгечләре бирде укучылардан да сорау алган. Балалар ризыклардан канәгать. Без үзебездә әти-әниләргә һәм укучыларга шул ук сорауны бирдек. Некоторые дети, скажем, они салаты едят, а некоторые дети не едят. Но больше половины они, конечно, любят вот такие вот вещи. Фрукты, салаты, продукты, вернее. И фрукты дают? Дают. Постоянно причем. Часто дают эти яблоки, фрукты. Вкусно все? Да. Кайчакта балаларга ризык ошамаска да мөмкин диләр, әмма бу сыйфатка бәйле түгел. Татарстан Республикасының дәүләт хезмәтләре сайтында ата-аналар балаларның нәрсә ашаганын белә ала. Мисал өчен бүгенге менюда салат, гуляш, бәрәңге, компот, ипи. Биредә шулай ук төшке ашның бәясе дә күрсәтелгән. Гүзәл Габдуллина, Ленар Султанов, яңалыклар. Мәктәптә күзенә зыян килгән укучының әнисе хукук саклау органнарына гариза белән мөрәҗәгать итте. Ул баласына кем сукканын ачыклауны сорый. Хәзер бу эш белән бәлиғ булмаганнар белән эшләү бүлеге инспекторлары шөгыльләнә. Бүлек башлыгы сүзләренә караганда, бу очрак 50-нче мәктәптә теркәлгән. Тәнәфес вакытында 8 яшьлек баланың күзенә сугалар. Ул моны кем эшләгәнен искәрми кала. Медицина ярдәме күрсәтү өчен укучыны Кама балалар медицина үзәгенә китерәләр. Хәзерге вакытта безнең адреска әнисеннән заявление булды. Бу заявление буенча без тикшерү үткәрәбез. Тикшерү вакытында бу баланы әле без судмедэкспертизага да җибәрәбез. Чаллыда Бөтен дөнья татар конгрессының күчмә утырышы үтте. Очрашуның төп темасы татар халкының үсеш стратегиясе турында фикер алышу. Исегезгә төшерәм, 2018 елның 24 сентябрендә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Дәүләт Советына еллык юлламасында әлеге документны кабул итүне тизләтергә кушкан иде. Моннан соң эш төркеме булдырылды. Анда Бөтен дөнья татар конгрессы вәкилләре, дәүләт органнары һәм җәмәгатьчелек вәкилләре керде. Фикер алышулар инде берничә шәһәрдә үтте. Чаллыда очрашуны 41-нче мәктәптә оештырдылар. Урыннан Ләйсән Ханова репортажы. Күчмә утырышка шәһәрдәшләр генә түгел, Кама буе районнарыннан күп кенә делегатлар килгән иде. Очрашуның максаты җитди. Татар халкының үсеш стратегиясын киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим итү, фикер алышу. Безгә стратегияның төп нигезе күрсәтеләчәк, аны галимнәр чыгыш ясаячак һәм инде ахырда җәмәгатьчелек үз фикерләрен, тәкъдимнәрен кертәчәк. Бу стратегия тагын да татар халкының стратегиясы тагын да камилләшсен өчен. Стратегияны әзерләү буенча эш төркеме составында Бөтен дөнья татар конгрессы, дәүләт органнары һәм җәмәгатьчелек вәкилләре. Эшкә Милли шура рәисе Васил Шөһрәтҗиев җитәкчелек итә. Аның сүзләренә караганда, стратегия татар халкының төп кануны булырга тиеш. 5 көн очрашу буенча шундый зур тәкъдимнәр ала башлады һәм менә безнең стратегиядә күрәсез 4 юнәлеш була. Без инде хәзер үзебезнең Советны ясап, 4 юнәлеш буенча эшчән группалар оештырып, аларның җитәкчеләрен бүген билгеләп, ныклап, хәзер инде проектыннан эшли башлаячакбыз. Стратегияны камилләштерүдә теләге булган һәркем катнаша ала. Тәкъдимнәрне Татар конгрессының рәсми сайтында да язып калдырырга мөмкин. Документ 30 августта кабул ителергә тиеш. Әлбәттә бирелергә тиеш. Әлбәттә бүгенче чиратта мин иң үзәккә куяр идем. Ничек тә татар мәгарифын саклап калуны. Милли мәгариф булмый икән. Ул татар телендә генә булып, әле милләтне саклауга хезмәт итми. Ул милли мәгариф булырга тиеш. Аны без үзебез язарга тиеш, без аны үзебезнең кулга алырга тиеш. Шунсыз без үзебезне саклап кала алмыйбыз. Шул юлда ныклы адымнар белән хәрәкәт итү бер нәрсә.
Икенче нәрсә инде менә сөйләшәбез дә таралабыз. Ансы инде бик кызганыч хәл. Проблемалар зур бит. Мәсәлән, милли кадрлар проблемасы, ул мәктәптә булсын. Менә журналистлар мәсьәләсендә дә менә безнең гап-гади редакциягә яшь журналистлар табуда хәзер көндә проблема булып тора. Документның күләме түгел, ә анда урын алачак тәкъдимнәр мөһим. Әлеге фикер утырыш дәвамында кызыл җеп булып сузылды. Тәкъдимнәрне кабул итү әле алга таба да дәвам итәчәк. Хәсәнханова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Шылды пенсионерларын алдау очраклары турында кисәтәләр. Татарстанда пенсионерларга мошенниклардан хәбәрләр җибәрелү очраклары теркәлгән. Мессенджерларда тавыш 2019 елда совет стажы өчен пенсияга өстәмәләр вәгъдә итә. Андый шикле очракларда Татарстан Республикасы буенча пенсия фонды бүлеге чалуларга Россия пенсия фондының контакт үзәгенә мөрәҗәгать итәргә тәкъдим итә. Телефон номеры 843 27 92 72. Әгәр дә сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Быел Корбан бәйрәм 11 августа булачак. Күп кенә шәһәрдәшләребез аны Мөхәммәд пәйгамбәр туган изге җирләрдә каршыларга җыена. Алар сәфәргә июль ахыры августның 1 көннәрендә китәргә тиеш. Хаҗга әзерлек инде башланды, халык юлламалар ала. Сүз уңаеннан быел аның иң арзаны 159 900 сум тора. Хаҗга әзерлек дәресләре һәр пәнҗешәмбе 48 комплекстагы Нур Ихлас мәчетендә уза. Инсаф хәзрәт Саубанов бик яхшы дәресләр алып бара. Хаҗга булачак хаҗиларыбыз дәресләрдән бик риза булып йөриләр. Алып барылган дәресләрнең максаты бер баргачтан хаҗны дөрес итеп кылу. Шуңа бөтен нечкәлекләренә хәтле күрсәтеп өйрәтү. Шәһәрдәшләрне авыл хуҗалыгы ярминкәләренә чакыралар. Фермерлар үз продукциясын Южный агросәнәгать паркында, төзүче стадионында, ипподром мәйданында үзләре җитештергән продукция белән сәүдә итәчәк. Бу шин тагын бер мәйдан өстәле, ул энергетик мәдәният сарае янында урнашачак. Шәһәрдәшләр алдан кабул ителгән бәягә ит, сөт продукциясын, бал, кош-корт итен сатып алырга мөмкин. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре 25 майга кадәр һәр шимбә иртәнге 8-дән көндезге 3-кә кадәр узачак. Бүгенге менә шулар, алдагы елларыгыз файдалы һәм күңелле үтсен. Сау булыгыз. Санаторий «Радуга» объявляет суперакцию по программе «Прекрасный возраст». Стоимость путевки всего 1300 рублей в сутки. В программу входят лечение, пятиразовое питание, проживание, концерты, мастер-классы, прогулки по хвойному лесу. Звоните 20 56 26. Выгодное предложение в «Адреналин». Карта на 8 месяцев фитнеса плюс лето в подарок всего за 7900 рублей. И только до 29 января 780 799. Заботиться о самых близких теперь легче. С компьютерной томографией в Татклиник. Запись по телефону 78 03 03.